Исәнмесез, эфирда Жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. 100дән артык пациент һәм шул кадәр үк хезмәткәрләр эвакуацияләнде. 3нче Сырхауханы архивында янгын чыкты. Бүген машина төзүчеләр көне. Бу өлкәдә эшләүче шәһәрдәшләр рәхмәт хатларына ия булды. Шәһәрдәшләргә төрле дин һәм милләт вәкилләре арасында дуслыкны сакларга өйрәтәләр. Бу якшәмбедән Чаллы мәчетләрендә укулар башлана. Бүген иртән 3нче поликлиникада янгын чыкты. Бинаның подвалыннан төтен чыгу турында коткаручылар пультына шаһитлар шалтыраткан. Вакыйга урынына безнең хәбәрчебез дә барды. Җәй буе ремонт барса да 3нче поликлиника эшләвеннән туктамады. Бүген дә биредә гадәти эш көне була. Әмма иртәнге сәгать 10да хезмәткәрләр төтен исе сизеп алалар. Башталар утны үзләре сүндерергә маташалар, әмма барып чыкмагач, коткаручыларын чакыралар. Сразу дым пошел. В подвале же там же не видно. Если где-то в кабинетах или что там в кабинете на первом этаже, дым пошел. Мы почувствовали, думали, кто-то курит, что ли, у меня аллергия. И вот оказался дым. Побежали. Позвонили, быстро приехали. Оперативно сработали, конечно, сразу столько машин. Нормально. Горит непонятно что. Но дым едкий, конечно. Беренче катны төтен каплый. Ут подвалдагы архив бүлмәсеннән чыга. Янгын куркынычы зур була. Кешеләргә зыян тимей. По прибытию происходило выделение дыма с подвального помещения, проводилась эвакуация посетителей и персонала данного объекта. Всего было эвакуировано 200 человек, из них 100 человек персонала. Подразделениями, значит, был подан ствол на тушение. Общая площадь пожара составила 5 квадратных метров. Происходило горение в подвальном помещении, в архивном помещении получается. Хәзер янгынның сәбәпләре ачыклана. Беренчел фараз буенча ут белән эшиткәндә куркынычсызлык кагыйдәләре үтәлмәгән. Янгыннан соң поликлиниканың эше тукталып торды. Хезмәткәрләр ут чыккан бүлмәләрне җыештырдылар. Рим Әхмәтова, Елена Камалова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Балалар бакчаларында капиталь төзекләндерү барса да, нәниләр өйдә утырмаячак. Исегезгә төшерәм, 2 көн элек без 9нчы балалар бакчасында ремонт башланганын күрсәткән идек. Төзекләндерү барышында балалар күрше бакчаларга йөриячәк. Ремонтны блоклап башкарачаклар. Шуңа күрә кайбер төркемнәр өлешләп ябылачак. Машина төзүчеләр көне уңайыннан шәһәр мэры алдынгы эшчеләрне котлады. Тантаналы чарада икътисад министрының урынбасары Наталья Таркаева да бар иде. Чаллының үсешендә машина төзүчеләр тармагының өлеше бик зур. Чаллы автомобиль сәнгатенең башкаласы дип белдерде шәһәр мэры Наил Мәһдиев. Күп еллык нәтиҗәле эшләре өчен 28 чаллылыга рәхмәт сүзләре һәм грамоталар тапшырылды. Хөрмәтле машиностроительләр, коллегалар, мин сезгә иң беренче сау сәламәтлек телим. Эшләрегез уңышлы булсын, гомерләрегез узын булсын, яңа продуктлар, яңа заказчиклар сезгә бәхет һәм тырышлыгы. Антимонополь көрәш хезмәте мобиль операторлар белән берлектә спам хатларга көрәш игълан итте. Республиканың монополия белән көрәш сайтында зарланыр өчен аерым кушымта эшли башлады. Закон абонент рөхсәтеннән башка спам хатлар таратуны тыя. Шуңа да карамастан, мондый рекламалы смсларны күпчелек шәһәрдәшләребез ала. Спамны тыяр өчен сайтта махсус форма булдырылганнар. Зарлар турыдан-туры мобиль элемтә операторларына китә. Әлеге сервис барлык абонентлар өчен дә бушлай. Чаллыда уылдык җитештерә башлаячаклар. Алдынгы үстерелешле территорияда яңа резидент барлыкка килде. Шишмә оешмасы төрле ташламаларга ия булган компаниялар рәтен тулыландырды. Хәзер Чаллыда алдынгы үстерелешле территорияда барлыгы 14 резидент. Яңа оешма үз проектына 176 миллион сум инвестицияләргә тели. 77 яңа эш урыны барлыкка киләчәк. Шишмә Россиядә һәм чит илләрдә урнашкан сәүдә нокталары өчен азык-төлек җитештерәчәк. Оешма шул исәптән уылдык та җитештерергә ниятли. Ислам ул тынычлык дине ди мөселманнар. Мөселманның кулыннан да, сүзеннән дә башка кеше зыян күрергә тиеш түгел, ә киресенчә файда алырга тиеш. Гест бистәсендәге Тәүбә мәчетендә шул темага семинар узды. Аны Чаллы мөхтәсибәте оештырды. Чыгыш ясаучылар яшьләргә ислам диненең матурлыгы, куркынычсызлыгы турында сөйләде. Тулырак Рим Әхмәтова сюжетында. К сожалению, как я уже вам сказал, сегодня по телевизору, по интернету, СМИ льется огромный поток черного пиара на саму религию ислам и на мусульман.
Кичке сәгать 8 Тәүбә мәчетенең конференц залында семинар бара. Темасы төрле милләт һәм дин вәкилләре арасындагы дуслык, илдәге тынычлыкның нигезе. Оештыручыларның максаты яшьләргә исламның чын асылын аңлату. Семинар дәрес русча бара, чөнки яшь мөселманнар арасында рус теллеләр күп. Революция вакытларында кысулардан соң инде без күп нәрсәне югалттык. Яңадан ислам динен кайтарган вакытта шулай ук инде үзебезнең әби-абайларыбызның гореф-гадәтләренең тулысынча кайтып бетмәүе сәбәпле инде исламның матурлыгы күренеп бетми бүгенге көндә. Шуңа да инде максатыбыз исламның матурлыгын күрсәтү, нәкъ менә шул әби-абайларыбызның гореф-гадәтләрен кайтарып. Семинарга шәһәр мәчетләрендә йөрүче яшьләр чакырылган. Вакыт соң булу сәбәпле күрәсең, халык күп түгел. Ислам диненең терроризм, экстремизм кебек афәтләрдән ерак торуы хакында шәһәр мәчетләрендә даими аңлаталар. Махсус дәресләр, җомга вәгазьләр үткәрелә. Семинар шул ягы белән аерыла. Файдалы мәгълүмат алу өстенә монда имамнарга үз сорауларыңны бирергә мөмкин. Бу төр җыеннар безне берләштерә, яхшы гамәлләргә өнди, ди яшьләр. Безнең Рәсәйдә бик безнең хәлебез бик әйбәт. Әгәр без карасак бүтән республикаларга, Казахстанга, Үзбекстанга, Таҗикстанга, аларга караганда без алар белән сөйләшәбез, монда алар киләләр Россиягә. Безнең альхамдулилlah бик әйбәт, тыныч. Бу безнең хәзрәтләр безнең иң беренче заслугысы. Эшләрне алып баралар. Менә шундый семинар кебек, альхамдулилlah. Бу якшәмбедән соң шәһәрнең барлык мәчетләрендә укулар башлана. Анда хак ислам турында дөрес мәгълүмат алу мөмкинлеге бар. Римма Әхмәтова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Бу якшәмбедә өлкәннәр көне. Хәзерге вакытта безнең шәһәрдә 100 яшьтән узып киткән 13 кеше бар. Иң өлкән шәһәрдәшебезгә декабрь аенда 104 яшь тулачак. Ул Мөхәммәтвәлиева Разия Мөхәммәтвәли кызы. Разия апа әлмәт ягыннан 90нчы еллардан Чаллыда балаларында гомер итә. Исегезгә төшерәм, өлкәннәр көне уңайыннан шәһәрдә 10 көнлек башлана. Аның кысаларында олы яшьтәгеләр өчен төрле чаралар, концертлар, котлаулар оештырыла, хезмәт күрсәтү урыннарында ташламалар каралган. Барлык өлкән яшьтәге тамашачыларны якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйм. Әти-әниләрегезгә, әби-бабаларыгызга игътибарлы булыгыз дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Алдагы ялларыгыз күңелле үтсен. Успей купить последние 15 квартир от 37 тысяч рублей за квадратный метр в жилом комплексе «Крылатый». Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 39 23 23. Квартиру в Казани можно купить в Челнах от 1 300 000 рублей. Телефон в Челнах 78 24 32.